Кен подписчикларым. Менә бүген 10 апрель, май. Карагыз әле. Ничек безне быел май. 10 май. Менә ничек нитте. Каты чагында төшереп калдыра алмадым. Менә малай бездән кыш киридән әйләнеп килде. Худайның рәхмәте. Менә бу пирисләрне киридән керттек. Әлегә кадәр без аны сакладык. Бүген уже балконда невозможно салкын. Туңырлар дип курыктык инде. Киридән менә өйгә өстәлгә ташыдык. Менә шунда. Хәзер калганнарын да кертеп бетерәбез дә. Менә Худайның рәхмәте. Ана туктады да. Иртәдән бирле түгәрәк кар төшә. Кар бертекләре түгәрәкләнгән инде. Шулай төшә, аннары мондый кар ява. Инде менә тагын каты иттереп ява. Худайның рәхмәте. Менә моннан бәла казалар китермәсен, моннан ары каты иттереп яумасын инде. Шунда куй. Менә ана бабай алып керде. Тагын баларны Рәхмәт булай. Алдырма мине. Алар менә үсеп киткәннәр иде бит кояш булгач. Хәзер тагын аны нишәделәр. Менә бу ниләргә алып куябыз. Гөлләрне күчереп утырткан идем, аларны тәңдә кирдән тегестәргә күчергә. Менә монда бер кыяр чыкмады, ята инде. Әзрәк чыккан өйгә бакчага төшереп утырткан идек, теплицага. Алар белмим нәрсә шәпәт алардыр. 7 майда утыртып куйган идек. Нормальный гына булсын дип. Менә шулай иттереп. Менә шулай үстерәсең аны помидорларны менә безнең якларда. Безнең як алай җылы якка керми. Артык кайнар да түгел, артык җылы да түгел. Менә шулай иттереп. Кызу түгел. Менә киттек кирдән. Хәзер ташыдык. Нихәлек труд бит инде бу. Хәзер ана кар яугач анда балконда бөтенләй салкын була. Худайның рәхмәте. Менә карагыз әле. Менә перец, помидор ашыйсым килсә. Менә шулай иттереп үстерәсең син аларны. Үстермәсәң, аның бер тебе былтыр 15 сум. Быел ничә сумдыр? Чүртмәгән. Булар. Менә шулай иттереп, күбесенең теплицага утыртты, туңып бетте. Күбесенеке уже. Менә Иртә урожай алсаң шулай булаймы? Иртә урожай алам дип. Мин алай попробовать иттем инде. Бер тапкыр 16 мартта утырттым, бер тапкыр 6 апрельдә утырттым. Икесендә дә туңдылар. Бушы 1 майсыз утыртмам дигәнем, менә быел 1 майда да утыртып булмады. Салкын булды, хәзер дә салкын әле. Әзрәк 14 бен утыртып, тагын өстенә тагын парник кебек ни ясап, парник куеп, шулай гына кайттык. Белмим, нәрсә булыр. Менә карагыз әле. Худайның рәхмәте. Менә шулай иттереп, безнең март, апрель шундый җылы булды һәм эссе булды. Даже төнне 16 градус булган иде. Менә шунларга ышанып күбесе теплицага утыртты, күбесе. Менә без бер нәрсә дә чәчәнмичә дә калдык. Потому что җирне дә казып булмады безнең нәрсәгәдер теплица ясап. Ул теплица гына түгел инде. Кучында куй. Юк, анда да салкын. Менә шулай иттереп, мәсәле очы барыш. Үсәләр әле. Асырада. Менә шулай иттереп, ана карагыз әле, кара тан ява. Туктамый. Байдан бер ява инде, мин төшерә алмыйча гына. Худайның рәхмәте. Отоплениеларны да сүндерделәр. Өйдә дә җылы юк. Балкондагы кебек салкын түгел инде. Менә. Шулай иттереп китте буран. Буран булды. Буран хәзер күп җирләрдә даже 15 сантиметр яуды. Күп җирләрдә. Вот мәсәлән тәмле помидор. Бик яхшы куйма. Терелә инде дә, аннары алып булмый.
О, мала. Өзі тішкен бір серіп бар әлі. Минус 5-ке қадар бүгін әтті. Дәрістерінде ол мала. Алла, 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 алла. Міне шылай еттіріп, біздің әлі нелеріне отыртмаған, чегендірлер, кешірлер де, зир қазып болмады жеріне, қазырлық түгілі, әзірек астарақ біздің жер. Міне шылай еттіріп, уже виноградның бір шыққан моторы кейіпкен, қырған, тұңдырған. Perişteler, minderlerin kokalar. Да, бердім. Так. Міне көргені із бар ма дейсім аянда. Міне шылай тұрып. Әлі жиректер нормально отырайды. Еще чөбіннен де отады кенде. Чөбіннен отамасаң бәлки қырау түшмәсі. Білмейм, бәзір қырау түшем аларға yok ма? Бек моторғана өскенлері. Тоңыр менде. Алары міне шылай етіп, Құдайдың рахметі, бір нәрсе дағадат да етіп болмейді. Вот, снег идет. Смотрите, пожалуйста, в наших краях, Татарстан, идет снег. Аня, так вообще ужас, ужас. Вот рассаду перевели сюда, из балкона. Вот, они столько выросли. Жалко их, чтобы там оставлять. Хоть трудно, сюда всех таскали. Вот. Мои подписчики, смотрите, для вас снимала. У вас тоже где-то снег идет, наверное. А в наших краях вот целый 7 дней, 10 дней вот такая погода. Құдайдың рахметі. Вот, ладно, до свидания, здоровья всем, лишь бы здоров было, лишь бы мир было в небе. Остальное будет, если будет Ильде в стране, чтобы выросло остальные, и там тоже все замерзли. Прошлогодние все пшена, которые саженцы. Вот, ладно, до свидания. Он не хочет, уже долго идет. Остановиться не хочет. Ладно, до свидания. Всем здоровья, благополучия и хорошего настроения. Пока-пока, пока-пока. Вот у нас все. Детсад сюда всех перевели. Ладно, benim подписчикларам, кто меня смотрит, кто не смотрит. Пока, до свидания. Кто смотрела, кто читала мои стихи, спасибо большое. Я смотрю, кто-то кому-то нравится, значит. Смотрит. Всем спасибо за лайк. И за комментарий. Хороший за комментарий. Спасибо вам. До свидания. Он успокоится уже. Ладно, пока-пока. Пока-пока.